одном государстве нет государственного добрая митинг. Aksakallar Şurası Reisi Raif Efendi Galiyev fikirleri. Cemaat benim bu dünya ko'lam global şu dünyanın özgürlüklerinde bizim Rusya'nın hem indi Tataristan'a kadar alarga yerip min şu yetekçilerge isim akılım kite. Akılları yetmeyim ikenni şu Rusya devletinde 180'den artık millet bulgan devlette can tanışlığı bilen şu halklarga dost tatlı bulup yaşarga her birisinin tuğan tilinde, öz dininde şuluk Rusya konstitusiyasında yazılgan hukuklarımızı bizim şuluk Putin garant olarak kol ant etken kişi nega koygan şuluk bizim Minixanov garant olan kişiymi bizning bugungi kunda o'zimizning ni dinimizni tutarga haqqimiz yo'q. Hem o'zimizning tug'an tilimizda so'ylashirga, o'zimizning bolalarimizni tug'an tilimizda o'rgatirga, dinimizda islomda tarbiyalarga haqqimiz yo'q. Bugungi kunda da mana shu bekitga yig'ilgan xalq hech narsa so'ramaydi. Shu o'zimizning millatparvar, millatimizning yetakchisi bo'lgan obro'li shaxslarimizni jabrliler, türlüçe, türmelerge, sutlarga yürüteler indi. Nahakka yürüteler. Alar ana üzerinde bileler, dürüst değil ikanen. Ama de lakin bana şu vaziyette alar mina kalsa dürüst işlemiler. Bizde bu il yaşasın diyseler, bunda bu dostluk, tatuluk varatiyiz. Millet arada, din arada tatuluk varatiyiz. Biz kadrinde Ömer Hazreti Batırşan'ın Milli Hareketinin müftüyü müracaat ettiğimiz Ömer Hazreti, mına bugünkü piketqa sizni nerse alıp geldi? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vela. Bu Fırziyoqaga ham Zaki Zaynullinlarga men shaxsiy o'zimga Mo'yin Nabiyullinga ham umuman milliy harakatga shunday repressiyali hujumlar boshlav ham binodan quvib chiqaruvlar, ishtiroklar to'lovlar ham ya'ni endi shu milliy harakatni yo'qqa chiqaruv uchun boshlangan so'g'ishga qarshi o'zimning rizosizligimni bildirib chiqdim. Birinchidan, ikkinchidan endi biz ko'rib turamiz bu kunda davlat strukturalari, kuch strukturalari o'zlarini banditlarcha tutalar ham bir g'ayibsiz
үзенең халкы булган теге милләт өчен, дине өчен сүзләр әйткән өчен кешеләргә ялган эшләр ачалар. Менә Фәүзия апага ачтылар, ике ачтылар уже Кырым татарларын яклаган өчен. Ягъни безне шундый куллык дәрәҗәсенә төшерергә тырышалар инде. Безне алар төшермәкче булалар һәм шушы милли хәрәкәткә бигрәк тәгән бүгенге көндә һөҗүм бара. Ни өчен? Чөнки милли хәрәкәт курыкмады. Хәзер ничә еллар алар курыкмадылар һәм инде безнең татар халкының хакларын яклап чыктылар. Һәм менә алар бигрәк тә менә шушы башлыкларга, ягъни җитәкчеләргә һөҗүм итәләр инде. Безнең Фәүзия апа милли мәҗлеснең башлыгы буларак аңа бигрәк тә иттеләр бит инде. Һөҗүм иттеләр, шулай бит. Һәм инде бу безнең дәүләт эшлекләренә дә югарыга дагын бу сүз әйтәсе килә, чөнки аларның ризалыгы белән эшләнә, чөнки алар күптән моны татарга дишләр, чөнки Татарстанда татар милли хәрәкәте законлы рәвештә булырга тиеш, яшәргә тиеш һәм көрәшне дәвам итәргә тиеш. Менә безнең әңгәмәдәшләребез инде язучы, җәмәгать эшлеклесе Айдар Хәлим һәм инде Фәүзия ханым Бәйрәм ва милли мәҗлес рәисе, шулай ук җәмәгать эшлеклесе милләтпәрвәр һәм шулай ук татар иҗтимагый үзәге рәисе Рафис Кашапов. Менә инде шушы сорауга җавап биреп китсәгез иде. Бүгенге пикетны оештыруга татар милли хәрәкәте җитәкчеләре нәрсә этәрде? Мин үземне бу пикетта ömür boyu катнашырга тиешмен дип уйлыйм, чөнки татар милләтенең бүгенге халәттәге, бүгенге көндәге хәле кискенләшкәннән-кискенләшә бара. Путин итәкчелегендәге дәүләт дип әйтик инде татарны телсез, дәүләтсез, хәтта мәктәпсез, хәтта авылсыз калдыруга ирешеп килә. Һәм бу соңгы Украинадагы соңгы вакыйгалар уңаеннан безнең татар милләтенә яңадан-яңа куркынычлар ялгый. Мин уйлаган идем, әзрәк кенә бу вакыйгалардан соң Кырымны Россиягә көчләп булса керткәннән соң Россиядагы башка урыс халыкларга карата Путинның әзрәк теге мөгамәләсе нишкәрер, йомшарыр дип уйлаган идем. Әмма ләкин ул катканнан кыен шундай кискенләшә бара. Һәм мин бүген бөтен йөрәгем белән татар милләтенең хәле турында кайгырып, безнең лидерларыбызга түгел, татар милләтен кысудан, безнең мәктәбебезне, безнең авылыбызны, безнең җиребезне, безнең динебезне, безнең кешеләребезне талаудан туктарга дигән протест рәвешендә каршылык күрсәтү өчен мин бу пакетка чыктым. Һәм 70тән арткан яшем белән мин милләтемнең мондый хәлдә калу белән Путин һәм Путинчыны белән килешмим һәм килешмәячәкмен. Фәүзия ханым, менә сезне яклап та инде пикетта сүзләр әйттеләр, өндәмәләр бар. Менә чынлап та инде сезнең фикерегез шушы бүгенге пикет уңаеннан. Мин иң беренче чиратта мөселманнарны яклап чыктым. Чөнки үзегез беләсез, декабрь аеннан бирле, узган елгы декабрьдән бирле дистәләгән мөселман яла ягылып, имеш чиркәүләрне яндырдылар дип төрмәләрдә яталар. Аларны менә чистайдан җыеп алдылар, кыйнап, кайберләреннән әйттерделәр, кылмаган җинаятләрен бик каты җәзалар бирделәр һәм шушы көнгә хәтта әле суд булмаган килеш алар сак астында кыйналып, Түбән Кама, Чаллы, Казан вакытлы төрмәләрендә яталар. Мин шушыларны кызганып, шушыларга теләктәшлек йөзеннән шушы пикетка чыгып бастым. Әлбәттә, һәм менә шушы мөселманнарны яклаган Илмир Имаев дигән минем яшьтәге өлкән генә бер Казан кешесе, аны исагына алдылар башта, аннан соң инде вакытлы төрмәгә утыртып куйдылар, авызын астырмас өчен. Әлбәттә, минем үземә дә эзәрлекләүләр бара. Миңа каршы 2 җинаять ише ачылды. 3 тапкыр суд булды, икесе Казанда, икесе Чаллыда, берсе Казанда мине исагына алу өчен, әмма ләкин судьялар мине исагына алмадылар. Җинаятьте ул хәтле куркыныч түгел дип таптылар. Әле мәкаләләрем буенча суд булмады. Менә шушы мөселманнарны яклап, Кырым татарларын яклап язган мәкаләләрем өчен минем хәер суд көтелә. Әлбәттә, мин инде бик рәхмәтле Рафис энем сиңа да шушы Чаллы халкын җыештырып, монда Чаллылар гына түгел, Түбән Камалар да бар, Алабугалар да бар, Тукай районында бар халыкның алып пикетка чыкканың өчен менә шушы мөселманнарга теләктәшлек йөзеннән һәм халыкка рәхмәт әйтергә шушы пикетка чыккан өчен. Бу пикетлар инде күптән кирәк иде. Без инде Казанда берничә пикет эшләдек, аннан соң Түбән Камада, әмма ләкин үзегез беләсез, хәзер пикетларга чыгу өчен бик озак, аңа шул хәтле
рөхсәтләр кирәк, шул хәтле кәгазьләр язу кирәк. Язган сайын баш тарталар дигәндәй. Инде мызына да бик зур рәхмәт. Юшкансыз чыккансыз, Алла рәхмәтләре булсын. Аллаһ Тәгалә үзегезне дә шушы авыр вакытларда Аллаһ Тәгалә якласын авырлыклардан. Рәхмәт. Минем әйтәсе килә, менә уйлап карыйк җәмәгать. Менә бүген әле мин язучылар кичәсендә булдым. Язучы Шамил Шайдун Искалов булды. Анда бер 70-80 кеше үзебезнең шагыйрьләр, язучылар, Вахит Имамов менә язучылар союзының берлеге тора. Утырды шунда теге иң баш кеше булып инде. Шунда мин менә бүген аларга мин сәхнәдән чыгып әйттем. Бүген көндә 84 яшьлек Зәки Зәнуллин Казанга кайталмыйча ята, җинәт аркасында дидем. Фаузия апага мәйтәм, ул пенсия яшендә, хатын кыз мәйтәм, ул менә мәйтәм Кырым татар мөселман яклап чыккан җинәт ачылды дидем. Илмир Имаев әйтеп киттем. Һәм инде Зинур Аглюлин уйлап караган җәмәгать. Менә шулай итеп пенсиядәге кешеләр белән империя куллары, шушы ФСБ, МВД прокуратурасы уша көрәшә. Бүген башка семинарны бер. Һәм инде шушы уңайда әйтеп китәсе килә, уйлап карыйк. Менә Путин тирәсендәге бөтен шундый аны тирәсендәге теге зур дәрәҗәле кешеләр, бөтен дөньяга билгеле кешеләр, без урыс телен саклыйбыз, милләтне саклыйбыз, урыс милләтен саклыйбыз дип, урыс телен саклыйбыз дип гаскәр белән бәреп керделәр Украинага. Бу нәрсә икән ата? Безнең 50% татар, аеруча читтә яшәүче татарларның 50% артыгы татар телен белми. Biz işlerge tiyiş, biz de bir kurallığa kütərliğe tiyiş, özümüzün tili yoklağı için. Şuşa tege zor, tege bırattan gibi örnek olup. Bu uylap qarasak, başqa semetir gana bir. Nindidir bir şey devletke, biz urus tili yoklayıp, bizim kural bilen berip kireler. Bizim milletimiz şuşa tili, dini, milletini qarab bitirip baralar. Nişet bu piketini uyuşturuğa hem bunda şergat tiyiştiği. Allah'a şükür biz buna bu piketini uyuşturduk. Hem biz birimiz, Müslümanlarını, milletimizni, özünün milli hareket lider yoklarga tiyişmiz. Анасын тагын өстәп әйтәсем килә. Менә минем хәзер ирегем сикләнгән. Миңа Шаллы шәһәренә чыгарга ярамый. Миңа митингларда чыгыш ясарга ярамый. Миңа язырга ярамый. Язганымны таратырга ярамый. Шушы хәтле ярамыйлар күп. Әле шул вакытта Кырым татарларын кызыктыра Россиягә өстериләр. Менә сезне монда җәннәт көтә дип. Менә нинди җәннәт көткәннәрен безнең мисалда күрергә мөмкин. Мөселманнар мисалында күрергә мөмкин. Алла сакласын. Хәзерге көндә Мустафа Җәмилевне Кырымга кертмәскә дип ниндидер анда карарлар кабул итеп аталар. Аларга да бу көн киләчәк. Шуңа күрә мин аларны кисәтеп яздым. Сак булыгыз, Россиядә сезне шушындый җәһәннәм газаплары көтә дип. Менә шушының өчен хәзер минем үземне эзәрлекли башладылар. Әлбәттә без бер-беребезне якларга тиешбез. Әлбәттә без чыгабыз, әлбәттә biz яклыйбыз. Аларның тыюларына карап тормыйбыз. Тагын менә моннан тагын эзәрлек китәячәгендә ансында белеп торабыз. Менә бит инде билгеле булганча татар иҗтимагый үзәге Казан шәһәрендә урамда үтте. Менә шушы эш буенча инде бер кадәр эзәрлекләр башланды, мәхкәмәләр башланды. Менә Шаллының удысына чакырдылар. Анасы инде менә Казанга чакырып повестка килеп төште. Монда бер 6-7 кешене сез кырылтай үткәрмәдегез, сез митинг үткәрдегез дип безне штрафка тартырга исәплиләр. Бу инде шул ук менә гел башка семетр гына әйбер. Татарстан президенты кайдадыр Кырымга барып, Кырым татарын яклаган кебек кыйланып йөри. Бу бүтүнчө башка семетр гына әйбер. Ул бит анда Кырым татарын яклап бермәй, Путин әйткәнгә йөри. Үзенең монда без менә 1000 еллык без бит 1000 еллык тарихны үзебезнең туган җиребездә курылтайыбыз үткәрә алмыйбыз. Уйлап карыйк, 32 Россия төбәгеннән килгән делегатлар, кунаклар, шуларны кертмәделәр. Бу бит инде чынлап фашизм. Татарстанда. Бу урыс фашизмы Татарстанда дип әйтәләр. Шул вакытта Кырым татарлары менә делегация килде, күтәреп бирделәр име? Шул хәтлеге кунак булсыннар, мин кунак булуга каршы түгел, әмма ләкин бу тормышның ялтыравыклы ягын гына күрсәтү. Мин шуңа өстәп нәрсә тагын әйтер идем әйеме. Мәле мин яңа Казаннан кайттым. Көн бүген бик авыр. Әлбәттә Татарстанның итәкчелеге өчен уялып утырдым мин анда төрки культуралар көнен елын ачу уңайыннан Казанны төрки башкаларның башкаласы итү турындагы зур андагы тантана булды әйеме. Шунда бөтен дөньядан җыелган төрки делегатлар, төрки туганнарыбыз татарча сөйләшәләр тырышып. Һәм безнең премьер-министрыбыз Халиков туганым шунда чыгып русча сөйләй. Ят түгел. Һәм чынлап та менә әйтелгән сүзләргә фикер өстәп әйеме. Россиянең бу бүгенге кичерешләре империяның кая барырга белмичә бәрелеп шул кадәр явызлыгының иң соңгы нокталарын, соңгы бомбаларын кулланырга тырышуының бу күренеше. Империя таркалачак һәм Украина фронты белән бергә безнең татар милләтенең үзенең фронтын булдырырга көчләре әле бар. Һәм шуның турында
турында, кайгырту турында мин уйланам һәм уйланырга кирәк. Әйе, Айдар abi, biz инде татар майданын игълан итәргә тиешбез хәзер. Әйе, Киев майданнан башланды. Майдан ул безнең сүзебез. Менә без дә хәзер майданда басып торабыз. Һәм татарлар майданга чыгачаклар. Минем хәтта 93 елны, 91 елны мәкаләм дә бар иде. Майдан татарларны көтә дип. Менә хәзер дә әйе, китапта да чыкты. Аны өчен мине хөкем итәргә дә тырыштылар. Шул депутатлыгым менә ул вакытта аларга ирек бирмәде. Менә бүген дә майдан татарларны көтә. Шушы фикер өчен тагын да чакырып штраф салырлар микән? Салсалар, салырлар инде Айдар abi. Безнең артка юлык инде. Без бары тик алга, Аллаһ акбар дип барырга тиешбез. Әйе.